Татар балалары үшін яңа татар геройы барлыққа келді. Татарстан Милли китапханасында Туған батыр брендін һәм китабын тәқдир еттілер. Кімсің ул шын татар батыры? Бұл һәм башқа сұрауларға жауапны журналист Искәндәр Ғималдинов әзледі. Жердегі хәят бір туктамый, үзгәріп тора. Әйе, бұл Туған батыр әсәрінің кіріш сөзі. Әсәр үш тілде язылған, аның іштәлігі әлігі кіріш сөзі аша ашықлана. Һәм инде киләчәктә безне икенче китапта көтеп кала. Туган батыр балалар һәм яшьләр арасында татар батыры образын торгызу һәм популярлаштыру буенча чараларны гамәлгә ашыручы бренд. Әлеге проектны тормышка ашыручылар Туган батыр образын яңа сюжетлы блокбастерларда иң беренче чиратта Туган батыр китап әкиятендә гәүдәләндерергә ниятли. Çünkü kıymetler var bir özgərmədi kişilərin. Tuğan yerdə tuğanlarına, ata-anana məhəbbət, o doğruluk, bir-birine xiyanet etmə, bu mümkün hər vaxt gerek asıl sıfatlar buldu. Şunun turunda, mənə şu kişiden indi yaxşı sıfatlar bulurğa tiyir, şu sıfatlarını tüp geroyga salıp, onu türlü situatsiyalarga, türlü vakıgalarda katnaştırıp yazıldı. Образны популярлаштыруның беренче адымы образның концепциясын һәм аның брендын эшләү булды. Татар батырын сәнгать әсәрләрендә күрсәтү өчен тарих, халык аваз иҗаты, әдәбият, бренд тудыру буенча белгечләр җәлеп ителде. Концепция милли геройга хас иң кыйммәтле сыйфатлар чагылыш тапкан татар мәкаләләренә, әкиятләренә һәм бәетләренә үткәрелгән контент-анализ нәтиҗәләре буенча булдырылган. То есть мы несколько дней с детьми работали, то есть это все 6-7 классы в этой школе. Без берничә көн балалар белән эшне алып бардык. Алар өй эшләрен әзерләделәр, үзләренең өстәл уеннарын ясадылар. Кайберләрен сез инде уйный аласыз. Без алар белән төркем төзедек һәм кире элемтә алып барабыз. Туган батыр бар яктан булган. Бу спортта, укуда, актерлык осталыгы да, хәтта киберспортта. Тиздән бездә Туган батыр турниры узачак һәм бүләкләр биреләчәк. Шулай ук без Туган батырның аерым бүләкләрен бирәчәкбез. Ул хезмәткә һәм оборонага әзер билгеләре кебек булачак. Хәзер заман балаларының күз алдында сокланырлык образлар булырга тиеш. Чөнки балалар төрле геройларны үзләре өчен үрнәк итеп ала, аларга ошарга тырыша. Татарлар дөньяда нинди сыйфатларга бәйле? Кавказ халкының безгә карата мөнәсәбәте, Кавказга барабыз, татарлар вот шундый хәйләкәр, алар куркак, шундый образ барлыкка килә нишләптер. Biz Радик Әфәнди белән сөйләшә башладык, фикерләдек, аннан соң бу фикер барлыкка килде. Чөнки балалар аркылы әкиятләр булса, мультфильмнар булса, комикс, башка әйберләр булса, шулай безнең гореф-гадәтләребезне, безнең батырларыбызны танытырга була. Чөнки хәзер кем безнең батыр дип хәзер әйтсәгез, Камур батыр дип, тагын кем кызганычка каршы образ юк, һәм бу әйберне үзгәртергә кирәк. Киләсе елда безне әсәрнең икенче өлеше дә сокландырыр. Хәзерге вакытта ул эшкә бүленгән: татар, рус һәм инглиз телләре. Хәзерге заманга юнәлеп әсәр күп телле. Китапка өстәп комикслар китабы да, мультфильмда эшләнер дип көтелә. Искәндәр Гималдинов, Альберт Сафиуллин, Татарстан ялыклары.